İsәнмесез, хәерле көн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы. Әлеге студияда без үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда дини карашны тәкъдим итә инглиз, гарәп телләре тәрҗемәчесе Камилә Зәйнуллина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, Камилә. Ва алейкум ассалам. Дөньяви карашны тәкъдим итә татар, рус телләре тәрҗемәчесе Алина Хәсәнова. Хәерле көн, Алина. Хәерле көн. Без инде тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккән. Кәефләрегез ничек, мөхтәрәм фикердәшләребез? Алина. Әйбәт, Аллаһка шөкер. Тәрҗемә эше Алина бик авыр эштер ул, әйеме? Инде авырлыгы бар, әмма дә ләкин төрле тәрҗемәләр башкарып, практика рәвешендә ул ияләшеп китәсең инде. Нормаль күренешкә әйләнә. Дини карашның кәефләре ничек, Камилә? Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләх, ал да гел дип әйтәсе килә. Камилә, син гарәп һәм инглиз телләре тәрҗемәчесе, ике төрле гаиләгә караган, төрле телләр кыендыр бит. Күп белем туплау таләп ителә. Әлбәттә, кайда җиңел? Кайда җиңел? Бүгенге дөньяда кайда җиңел менә, субханалла. Әле мин өченче телем дә бар, алман теле. Алман теле? Немец теле дә. Күз тимәс. Аның бит ничә диалекты бар әле? 16 дип беләм. 16 диалекты бар әйе. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез, җавапларыгыз өчен. Без инде шушындый матур күтәренке нотада тапшыруыбызның беренче өлешенә танышуга күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, сезгә үзегезнең эшчәнлегегез турында сөйләп китәргә кирәк. Беренче мин сүзне Алинәгә бирмәкче булам, дөньяви карашка. Алинә, син татар, урыс телләре тәрҗемәчесе. Кешедә сорау туарга мөмкин. Татар, рус теле анда нәрсә тәрҗемә итәргә соң инде? Аны мин дә тәрҗемә итә беләм. Син менә 4 ел буе шушы һөнәргә укыган кеше, әйдәгеле тамашачыларыбызга да кызыктыр. Нидән гыйбарәт татар, рус теле тәрҗемәчесенең эше? Сөйләп кит әле. Беренче карашка бу бик җиңел тоела инде. Ни шул? Рус татар теле бит инде, татар рус теле. Әмма ләкин аны һәр бер тәрҗемәнең үзенчәлекләре бар. Аны безгә өйрәттеләр инде. Институтта, университетта да өйрәтәләр барсында. Тәрҗемә вакытында ул бит инде тотыңда бер теләсә инде сүзне куйдың түгел, аны карыйсың. Мәсәлән, бер төрле сүзде, аның инде синонимнары бармы? Барсында бөтен үзенчәлекләрен карарга кирәк, словарлардан, татарча әйткәндә сүзләрдән. Карарга кирәк, шулар белән эш итәргә. Бик күп телиннән нечкәлекләр име Алина? Нечкәлекләре бик күп инде. Ике төрле тел бит инде. Берсе бер караганда Кыпчак гаиләсенә, икенчесе инде тагын башка төрле славян гаиләсеннән дип әйтик, име? Авырлыгы бар инде. Бар инде авырлыгы. Озак өйрәндеңме бу нечкәлекләргә? Татар теле инде ул минем туган телем. Аны камил беләм дип әйтә алам. Әлхәмдүлилләх. Рус телендә безне балачактан өйрәттеләр, мәктәптә дә. Һәм шуңа күрә инде рус телендә камил беләм дип әйтә алам. Шуңа миңа әлеге телләрдә тәрҗемә итү бик авырлык тудырмый. Иң мөһиме аның барлык үзенчәлекләрен белергә кирәк, нечкәлекләрен, барлык кагыйдәләрен дип әйтик инде. Ләкин анарга өйрәнергә кирәк инде барыбер. Шулай. Мин ике телендә беләм, тәрҗемә итә алам дип кенә алай гына бармый. Һәрбер эштә дә үз эшкәлеге, үз катлаулыклары бар инде әлбәттә. Уңышлар сиңа әлеге җиңел булмаган эшеңдә, Алина. Рәхмәт. Безнең инглиз һәм гарәп теле тәрҗемәчесе Камилә, синең эшеңдә нинди авырлыклар бар? Син гомумән ике ят чит телне өйрәнгән кеше. Сөйләп кит әле. Әлбәттә, гарәп телен башта өйрәнә башлаганда, минем өчен шул кадәрле авыр кебек тоелган иде, ул күзләр шакмакланып, дәресләрдә барыбыз да шул кадәрле арып чыгадыр дәрестән, энергия калмаган кебек. Менә вакыт уза, практика белән әлбәттә Коръән уку миңа бик ярдәм итте. Инглиз телен мин инде мәктәптән бирле өйрәнәм, шуңа күрә бу тел белән миңа күпкә җиңелрәк булды. Хәзер берәй инде кыенлыклар бармы тәрҗемә эшендә? Әллә инде барысы да шомагына әйбәт кенә барамы? Әле һаман да белем туплаулар, әлеге процесс дәвам итәме? Әлбәттә. Чөнки бер нәрсәндә без идеаль, камил рәвештә белеп тора алмыйбыз беркайчанда. Һәр вакытта да нәрсәгәдер өйрәнергә туры килә, нәрсәдер яңалык белергә. Шуңа күрә өйрәнәбез, Аллаһка шөкер, көн саен ниндер яңа ачыш дип әйтим. Юкка гына камиллекне чиге юк дип әйтмәгәндер инде халкыбыз, шулай бит. Дөрес, шулай. Сиңа да әлеге гади булмаган эшеңдә, Камилә, уңышлар,
Матур иттереп шушындый чит телләрне дә безнең дөньябызга танытып, күркәм эшләр башкарырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, без инде хөрмәтле фикердәшләребез белән танышып киттек дип саныйм. Ә инде әкрен генә тапшырыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчәбез, хөрмәтле кунаклар. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, Алинә, Камилә, бүгенге тапшыруда ике тәрҗемәче булганлыктан, ике тәрҗемәче, ике фикердәш, мин башка тема сайлый да алмадым. Бүгенге темабыз безнең телләр. Дөньяда кешегә туган теленнән кала, тагын ике чит тел белү шарт икән. Бу дөнья стандарты. Сорау шундый. Хәзерге көндә кешегә ничә тел белергә кирәк соң? Сезнең җавабыгыз нинди? Алина. Кирәк дип инде мин үзем әйтә алмыйм. Менә бу телне өйрәнергә кирәк. Менә монысын өйрәндем инде. Үземнән чыгып кына әйтә алам. Минем туган телем татар теле, әйтеп киткәнемчә, рус телен камил беләм. Аллага шөкер. Бусы дәүләт теле инде. Әйе, дәүләт теле. Татар кешесенә рус телен белү кирәк инде бу чакта. Әйе, бусы дөрес. Һәм инде мин институтта шулай ук 2 ел инглиз курсларында укыдым. Ләкин әлеге инглиз тәрҗемәлеге белән әле эшләмим. Әлегә у яктан һәм хәзерге вакытта магистратурада безне төрки телгә өйрәтәләр. Шул. Миңа бу телләр якын дип әйтим. Шулай дип әйтсәм инде дөресрәк булыр. Ә менә шул телне өйрәнергә кирәк, монысын өйрән, тегесен өйрән дип бу әйтү дөрес түгелдер инде. Һәм Камилә әйтеп китте, гарәп телен өйрәнәм дип, тәрҗемә итәм дип, бу бик сокландыра. Безне институтта шушы 4 ел эчендә шулай ук иске имляны өйрәткән, әйе. Ул бит инде гарәп теленә якын бит инде. Аларны хәрефләрне булай укып беләм, ләкин барыбер авыр. Менә бу гарәп теле сокландыра инде. Менә Алина сорау шундый ерак иде. Кешегә туган теленнән кала тагын ничә чит тел белергә кирәк? Ничә чит тел? Саны, синеңчә? Саны Менә син татар телен беләсең, урыс тел дәүләт телен беләсең, аннан кала төрек телен өйрәнәсең һәм инглиз телен бар. Күпмедер дәрәҗәдә. Синең ике чит телең бар. Кешегә менә ничәне киңәш итәсең? Кеше хәзерге дөньяда инде кимендә 2-не белә дип уйлыйм инде мин. Кимендә 2 кирәк. Үз телендә һәм мисал өчен рус телендә дип әйтгәндә кирәк дип бәлки тагын берәр телдер инде ул. Синеңчә, Камилә, кеше хәзерге көндә ничә чит тел белергә тиеш? Беләсезме, миңа шундый гади генә җавап килә. Ни кадәрле тел белергә кеше сабырлыгы, түземлелеге җитә, шул кадәрле белсен диеп, шундый гомуми генә. Менә инде булай көлкесез әйтсәк, сез әйтеп уздыгыз, Коръәндә Аллаһыбыз безгә әйткән, мин сезне кабиләләр белән, төрле милләтләр белән барлыкка китердем. Сез бер-берегезне үз-үзегезне өйрәнә алсын өчен дип. Менә бу да дөресен әйткәндә дәлил кебек инде минем җавабыма. Әйе. Мин дөресен әйткәндә бер кирип интернет шелтәренә кирип караган идем. Гиннес рекорд Танылган Гиннес рекордлар китабы. Китабында анда бер Канада кешесе 43 телне белә икән. Субханалла. Бу таланттыр инде берәр инде. Мин дә шулай дип уйлыйм. Күпме вакыт, күпме тырышлык кирәк моның өчен. Менә дин ягыннан, диндә дә бит безнең бик күп белемле, бик күп акыллы кешеләр булган. Менә мәсәлән хадис бар. Безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, аның сахабасы булган бер Зайд ибн Сабит исемле. Һәм ул аңа Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәнергә яһуди телен өйрәнергә кушкан. Һәм бу кеше бер ай эчендә, кайбер җирдә 15-17 көн эчендә моны ятлаган. Димәк, бу бит инде телләрнең кирәклеген, кыйммәтлеге турында сөйли әлбәттә. Һәм шулай ук безнең Имам Абу Ханифа, Имам Аль-Газали да шулай ук 5-6 телләр белгәннәр. Бу инде минем өчен бик кирәк дип уйлыйм. Зур үрнәк булып тора инде безнең. Бу максим. Минимумга килгәндә, мөселман кешесе өчен иң кирәкле тел ул әлбәттә инде татар теленнән. Татар түгел, туган телдән тыш, ул гарәп теле, чөнки барыбыз өчен дә фарыз гарәп телен белергә. Субханалла. Бик күркәм, Камилә, рәхмәт. Әз генә моңсу темага да күчәргә тәкъдим итәм, чөнки сөйләшмичә мөмкин түгел, мөһим, кирәк.
туган телебез, татар телебез сер түгел, җәмгыятьтә соңгы елларда азрак кулланыла башлады сыман. Яшь балаларыбыз, татар балалары булса да, туган телендә сөйләшми, урысча сөйләшеп йөри сыман. Менә соравыбыз да шуңа бәйле, кулланылышы азрак булган телне ничек популярлаштырып җибәреп була? Иң беренче чиратта инде теләк кирәк, телне өйрәнергә. Аннан соң телне үстерергә мөмкин инде. Хәзерге вакытта социаль шелтәләр бик күп. Алар ярдәмендә. Яхшы корал. Бер мисал китереп китә алам. Мисал өчен, мәсәлән, ВКонтакте барыбызда белә инде. Бер матур картинка таптык, рәсем таптык инде. Һәм шуның өстенә мисал өчен татарча бәхет дип язып куясың. Һәм аның тәрҗемәсе счастье инде русча. Һәм башка шушы аз популяр булган телдә шулай язып куясың кырыена. Менә бу мине кызыксындырыр иде бик. Карыйсың, беренче чиратта рәсеме күз алдына. Һәм шуннан соң сүзгә игътибар итәсең, кара әле. Бигрәк кызык бит, нинди тел икән дип, шуңа кызыксына башлыйсың. Бу очракта минем дә исемә төшеп китте. Мәркәзебезнең Горький паркында мәхәббәт дигән хэштеглар өлешендә мәхәббәт дип язып куйды. Барлык кеше шунда фотога төшә һәм уйлый, нәрсә мәхәббәт, янында гына любовь тора. Һәм бөтен инде урыс кешесе дә белә, мәхәббәт ул любовь. Шулай. Шундай бер усулы бар. Бер усулы социаль шелтәләр бит инде хәзер киң таралган. Бөтен кешедә диярлек интернет бар, телефон бар. Керәсең, карыйсың, шулай төрле сайтлар укырга мөмкин, өйрәнергә мөмкин. Шулай телне өйрәтә торган төрле сайтлар ачырга була. Төрле дәресләр, аны бушлай, хәтта ясап була бик күп. Шушы Казан федераль университетында ана теле дигән татар теле дәресләр бар. Анда да анда онлайнда теге укыйлар, кирәп дәресләр үткәрәләр. Бик популяр һәм укучылар күп. Чит телдән дә, шулай үзебезнең Татарстаннан да дип әйтик. Укучылар бар, кызыксыналар. Өйрәнергә телиләр. Балай да әле теләүчеләр күбрәк белмәүчеләргә караганда диясен килә. Яхшы, рәхмәт Алина фикерең өчен. Без дөньяви фикерне ишетеп киттек. Хәзер инде дини карашка, төпле карашка күчек дип әйтик. Камилә, гомумән дини караш ягыннан ничек туган телне саклап калырга? Бу турыда безнең динебездә дә сүзләр бар бугаймы? Синең фикерең нинди? Әлбәттә, дөрес әйттегез, әйтеп уздыгыз. Бу чынлыкта да бик зур проблема безнең өчен хәзер. Менә бу сорауга килгәндә, ничек үстереп була телне? Бу сорау тикмәгә генә барлыкка килми бит инде. Димәк, безнең телебезнең кыйммәтен, кирәклеген, мөһимлеген оныта башладык. Менә бу кирәклеген кая аңлый алабыз без беренче чиратта? Әлбәттә, барысы да башлана безнең гаиләдән. Татар телендә хәтта сүзләр дә бар. Гаилә ил терәге дип. Әти-әни кичкенә чактан бирле балага тел кирәк. Татар телене белергә яки туган телене белергә кирәк дигән сүзләр бала ишетсә, шушы фикерне сеңдереп үссә, ул әлбәттә дә миңа калса татар телен үз туган телендә сөйләшә белер. Чөнки менә мәсәлән әниләр бишектән башлап бишек җырларын җырлап үз балаларына, шулай үзенең милләтенең гореф-гадәтләрен, традицияларын шулай ук шушы тел аша кертеп җибәрәләр икән. Димәк, бу инде нәтиҗә монардан чыгачак дип уйлыйм, булачак дип. Гаилә, менә инде сезнең фикереңне дәвам итеп китәсе килә. Тәрҗемә дигәндә бу социаль шелтәр турында сөйләде Алина. Шулай ук балалар бит хәзер нәрсә карыйлар? Мультик, кино, фильмнар. Шулай ук татар теленә бәлкем тәрҗемә итсәк дип куйым әле. Тәрҗемә булса татар теленә, балалар шулай ук телне татар телендә карасалар, миңа калса бу да ниндер нәтиҗәгә китерер. Һәм шулай ук өченчедән дип әйтим, бөтен дөнья татар конгрессының әйдәп баручы референты буларак әйтәсем килә. Бик күп фестивальләр, конкурс бәйгеләр, шулай ук төрле күргәзмәләр үткәрелә татар телен ничектер дә үстерү өчен. Эсселар язалар безнең кызлар, төрле бөтен районнар, бөтен Россия, бөтен дөнья конкурслары уза. Һәм инде беләсездер, ишеткәнегез бардыр, татарча диктант дигән акция ел сайын Аллаһка шөкер уза. Шуларның да нәтиҗәләре бар. Бар име шулай да нәтиҗәләре? Аңлашылды. Камилә белән килешәм. Төрле фильмнарны татар теленә, шулай башка телләргә тәрҗемә итү бик актуаль дип әйтик. Ләкин шунысы да бар. Хәзерге вакытта да тәрҗемә итәләр мультфильмнарны, фильмнарны да. Ләкин шунысына да игътибар итәргә кирәк, файдалы булса, балаларга
яисә олыларга дейме файдалырак. Нашарлыкка өйрәтмәсә Начарлыкка өйрәтмәс, әдәплеккә, яхшылыкка гына өйрәтә торган. Шундыйларны. Үзем дә балалар янында еш эшләргә туры килә. Күзәтәм бүгенге балаларны чынлап та күп фразаларны, күп җөмләләрне, нәкъ менә мультфильм, танылган мультфильм серияларны отып калалар. Ул булсын инглиз теле, чит ил теле, урыс теле. Татарчаны гадәттә нишләптер күчереп куялар башкага. Татарчаны карый башлыйлар, шул ук безнең танылган балалар телевидениесе да бар үзебезнең татар телендә. Аны нигәдер менә әллә теге телгә күнегеп бар, әллә нәрсә, бусы инде әлбәттә тәрбиядән торадыр. Рәхмәт, хөрмәтле туташлар, фикердәшләр, әлеге җавап өчен. Без инде мөһим сорауга күчәбез. Бу тел өйрәнүнең файдалы яклары. Мин бар тик бер генә файдалы ягын әйтеп китәм, берне генә. Ул була, әйтик, японнар фикеренчә, мисал өчен, телләрне өйрәнү гомумән ятлау хәтерне яхшыртуга бик зур этәргеч икән. Сезнеңчә, телләр өйрәнүнең нинди файдалы яклары бар? Бу ишаракта әйдәгез дини караштан башлый инде, Камилә Рәхимит. Яхшы. Димәк, нинди файдалы яклары бар дисез? Безгә, мөселманнарга, гарәп телен өйрәнү, шунардан башлыйм. Бу әлбәттә бик саваплы, бик файдалы эш дип әйтим, чөнки без үзебезнең динебезне бүтән телләргә, бүтән халыкларга үз телләрендә аңлата башласак, миңа калса бу күпкә дә файдалырак булыр. Чөнки менә синең каршыңа килеп синең телеңдә аңлаткан кеше, бу ничектер якынрак та тоела, ничектер аңлау ягыннан да. Һәм менә бүтән телләрне өйрәнгән сайын, бу менә динебезне алга ничектә нишләрбез? Җибәрербез насыйп булсын. Алла шулай булсын. Яхшы, Камилә аңлады. Гарәп телен син дини яктан алга җибәреп була дидең. Аллага шөкер, динебезнең төп теле ул гарәп теле, аны без өйрәнербез насыйп булса, әкрен генә. Башка телләр турында, шул ук син белгән инглиз теле, син өйрәнеп кенә килгән алман теле. Аларны менә өйрәнүнең, кызыктыруның нинди файдалы якларын күрәсең? Ничек кызыктырып була кешене моны өйрәтергә? Минем өчен, минем фикеремчә, бик күп очракта китаплар, менә сез китаплар укырга гомумән яратасызмы? Кем яратмасын? Безнең буны әле яратадыр, име? Менә мондыйлар кичкенәләр инде, алар күбрәк планшет, гаджетлардыр инде. Менә сезнең шулай очраган булдымы китап чит телдә ди? Туган телгә, рус теленә тәрҗемә юк. Камилә, бу урында рөхсәт ит, мәктәптә укыганда бер укытучыбыз гына шулай кызыктырган иде, инглиз телен өйрәнегез. Магнитофон алырсың өеңгә, аның инструкциясы инглиз телендә булыр, һәм шуны укый алмыйча тилмерәсең, кайсы кнопкага басасы икән дип. Менә шундый бер кызыктыру чарасы булды. Менә шулай, менә шундый очракларда китаплар укырга кирәк булганда, күп очракта кешеләр чит телләрне өйрәнәләр, чөнки менә шушы авторның туган телендә язылган китапны шул телдә укысаң, бу аның авторының фикерен дә ничектер тирәнрәк аңлыйсың бит. Чөнки тәрҗемә иткәндә, беләсеңдер инде, күп әйберләрне ничектер үзгәртергә туры килә. Менталитет, яисә гореф, гадәт, традициялар аркасында күп әйбер төшеп калырга мөмкин. Шуңа күрә менә шул телдә, нинди телдә язылган китап, шул телдә укысаң, бу күпкә файдалырак. Бу урында бер мисал да китереп китәм. Безнең уртак мөгаллимбез, бәлки аны беләдер дә, Таһир абый, танылган Таһир Шәмсегалиевич, филология фәннәре докторы, Тукай белеме фәненнән кергәндә ул безгә әйтә торган иде, күп кенә башка телгә тәрҗемә иткән милләтләр Тукайның бөеклеген аңлап бетерми. Мисал өчен, урыс халкы әйтергә мөмкин ди. А чем ваш Тукай так знаменитый? Без менә укыйбыз, без аны бөеклеген күрмибез. Ул әйтә, Тукайның бөеклеген аңлау өчен, хөрмәтле студентлар, аны шушы оригинал телдә, татар телендә генә укып, белеп, аңлап була ди торган иде. Менә чынлап та Камиләнең фикеренә туры килә дип саныйм. Бу мисалны Алина, синең өчен нинди файдалы яклары бар тел өйрәнүнең? Рәхимит. Бу очракта мин Камилә белән дә килешәм, Ильяс синең белән дә килешәм инде. Шулай файдалы якларына килгәндә, әлеге телне өйрәнеп, күпне белергә мөмкин. Камилә әйтте инде, китап укырга мөмкин дип. Шулай ук төрле телләрдә төшерелгән фильмнарны да үз оригинал телендә карасаң, ул күпкә әйбәтрәк беләсең, чөнки тәрҗемә иткәндә ул шулай ук төшеп калырга мөмкин. Бу очрагы бар.
һәм файдалы ягы инде күп кенә кешеләрне кызыксындыра. Чит илгә китү, ял итеп кайту, шул яклары кызыксындыра. Теге бар бит инде чит илләрне күреп кайтасың, танышып кайтасың, шулай ук халыклары белән, гореф-гадәтләре белән өйрәнеп дигәндәй, шул ягы бар. Шул кызыксындыра. Мин дә монда берничә файдалы ягын туплаган идем, укып китәргә рөхсәт итегез. Әйттем инде, хәтерне яхшыртырга ярдәм итә. Нерв системаларын тынычландыра, нәрсә эшләргә белмәгәндә, шулай ук белем туплата. Белем туплау өчен менә дигән чыганак булып тора, күңелле хобби булып тора. Яңа танышулар өчен башлангыч булып тора. Бик күркәм гадәт миңа калса. Шуны танышуларга килгәндә, шундай очракта бар. Мәсәлән, бер кеше белән таныштың инде, бер кыз белән мәсәлән, һәм бу кызык бит инде. Ул сөйләшергә кирәк. Ул синең телеңне белмисең, телен белмисең. Яңа мәдәният. Менә шулай өйрәнәсең инде. Кирәк, менә файдалы ягы. Бер хәзрәтебезнең дә әйткәне бар, инглиз телен бер танышым өйрәнде шушында безнең илдә ди, чит илгә чыгып китте генә ди, 2 ай эчендә диме, инглиз телен ялгышмасам, су кебек эчә башлады ди. Мөхит кирәк, мөхит тудырырга ди, мөхит булмаса өйрәнеп булмый, тагын ул да мөһим фактор әле. Хөрмәтле фикердәшләр, киләсе сорау, бераз гына охшаш сорау файдалы якларга, тел өйрәнүнең сәбәпләре нинди? Сәбәп бу очракта. Бер генә мисал китереп китәм, шулай ук әйтик, чит илдә яшисе килү кешенең. Яшисе килә, сәбәп бит инде, этәрә кирәк. Бик өйрәнәсе килми, ләкин Америкага китеп яшисем килә. Гафу итегез, яхшы тормыш, Калифорния. Нишләргә? Кемнән башлыйбыз? Алина бик кызып утыра бугай. Инде бик дөрес сүзләр әйттең, башка илдә яшәп карау теләгән. Шулай ук инде мисал өчен берәр нинди эш сиңа эш тәкъдим итәләр, ләкин бу эштә син башка чит кешеләр белән, чит партнерлары, шулар белән эш итәргә кирәк була. Бу очракта монда бит инде хезмәт хакы бик югары ди. Бу кешене кызыксындырырга мөмкин. Ничек инде менә сәбәп өйрәнергә кирәк телне. Шулар ярдәмендә аралашырга мөмкин. Шулай ук тәрҗемә эшендә дә булырга мөмкин. Рус теле, татар теленә түгел бит инде, башка телләр, әйткәнеңчә Кытай теле, мисал өчен сиңа тәрҗемә бирәләр, син бит инде тәрҗемәче, менә Кытай телен белмисең дип инде, карыйсың, кызык, менә өйрәнергә кирәк. Бу тагын бер этәргеч булып тора инде, менә Кытай телен өйрәнергә. Шулай ук гарәп телендә дә шулай ук Коръән укыйсы килә ди. Коръәнне укырга кирәк, кеше Коръәнне укырга тиеш. Каминен. Devam etsemeyelim. Müzeyden. Акырын гына тапшырып дини караш калайса иде рәхмәт. Чынлап та дин күзлегенә карасак, инде гарәп телен без телләрне беренче чиратта гарәп телен өйрәнәбез, Коръәнне укый белер өчен. Чөнки тел камил рәвештә ислам динебезне, сөннәтне, хәдисләребезне аңлап җиткерү өчен. Чөнки күп чиракта без менә бутыбыз, мәсәлән, традицияләрне һәм динне гарәпләрнең. Шуңа күрә телдә бит анда нәрсәләр, тел үзендә традицияләрне саклый, гореф-гадәтләрне саклый, менталитет, ниндер этнопсихологик үзенчәлекләрне. Шуңа күрә тел өйрәнеп без тел китаплар гына түгел, әмма гомумән халыкны да, милләтнең дә ничектер менталитетын аңлыйбыз, аңларга ярдәм итә тел. Аңлашылды. Менә без әйттек файдалы яклар дип. Файдалы яклар ансы күңел теләп өйрәнү бит инде, файдалы, әйбәт. Сәбәп мәҗбүр итә. Тагын нәрсәләр мәҗбүр итә аласың безне телләр өйрәнергә? Бармы тагын өстәмә сәбәпләр? Шундый бер очрак булды. Мин бакалаврда укыганда безгә чит илдән бер егет килгән иде. Һәм ул татар телен белә, ләкин рус телен белми. Укыганда, монда Казанда торганда рус теле бик кирәк. Һәм ул шулай мәҗбүри рәвештә башта рус телен өйрәнергә туры килә, аннан соң үзе теләп рус телендә бик әйбәт кенә комиссия эшләй башлады, яза башлады, шулай өйрәнде. Башта монда Казанга килгәндә ул рус телен белми иде. Барды шул татар телендә һәм үз телендә инде. Машалла, Алина, чынлап яхшы мисал. Яхшы мисал инде. Мөхит монда мәҗбүр итә. Аралашырга да кирәк. Атмосфера. Аңлашылды. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле фикердәшләр. Хәзер инде менә белем темасына күчик әле. Ярый, беләбез телнеме? Белгәч бит әле аны дөрес иттереп файдалана да белергә кирәк. Өйрәндең менә төрек телен мисал өчен. Төрек лицейында укыдың, Казанда танылган безнең мәктәбебез бар иде.
Һәм каядыр китте сатучы булып эшләргә. Төрек теле кирәкми, ята-ята күгәрә, онытыла бара, ләкин ничектер аны файдалы да кулланып була бит. Белгән телеңне ничек дөрес итеп куллана белергә. Камилә, рәхим ит. Ленин бабай үз заманда әйткән, укырга. Мин дә аның кебек практика дип әйтеп узыйм. Чынлап та тел белән сөйләшмәсәк, ул сез әйтмешле күгәрә башлый. Онытабыз, сүзләр онытыла. Үз мисалымда да әйтә алам, берничә көн ял итеп отпускка китсәң, икенче кеше булып кайтасың инде аннан. Шунлап. Тел онытыла, чынлап та. Ничек без аны үстерә алабыз, ничек саклап кала алабыз? Практика, фильмнар аша, кино, китап укып. Аралашудыр инде. Аралашу, кеше белән сөйләшү, Мөмкинлек туганча. Мин үзем Казан Федераль университетының халыкара мөнәсәбәтләр көллиятендә укыдым. Һәм минем өчен тел ул һәрвакытта да чит тел өйрәнү бик кызык иде. Һәм бер заман мин шул кадәрле басым ясаганмын чит телләргә, үз телемне оныта башлаганмын. Ничектер сүзләрдә онытыла икән кайбер заман. Әниләр белән сөйләшкәндә зограк уйланып торасың, бу сүз ничегрәк әле була дип. Һәм менә үз телемне, туган телемне саклап калу максатыннан мин бөтен дөнья татар конгрессына эшләргә кирдем. Минем өчен бу чынлап та бик мөһим, чөнки ничектер чынлап та чит илләр белеп, үз телеңне белмәү кызык. Сезнең өчен ничектер? Бераз гына оят. Оят, чынлап та оят. Камил рәвештә бүтән телне белеп, үз туган телеңне белмәү бу чынлап та оят. Шуңа күрә безгә эшләргә кирегез дип. Сезгә киңәш итәм, агитация чынлап та. Син Алина килешәсеңме бу фикер? Бу фикер белән килешәм әлбәттә. Мин Аллага шөкер дип әйтим инде. Мин шулай эшемдә татарча сөйләшәм. Гаиләдә татарча сөйләшәбез, туганнар белән, дуслар белән һәрдаим татарча сөйләшеп торабыз. Бу телне, башка телне өйрәнгәндә инде һәрдаим практика кирәк. Камилә дә дөрес әйтте. Һәрвакыт кабатлап торырга, өйрәнеп торырга, әйтеп үткәнемчә, һәрдаим кабатлап торырга кирәк. Минем инде инглиз теле онытыла бара. Әгәр дә аны өйрәнеп тормасаң, укып тормасаң, ул онытылырга мөмкин. Шуңа күрә һәрдаим кабатларга кирәк, кабатларга, укырга. Камилә дә әйтте. Килешәм аның белән. Контактларны алышып калырсыз да, Камил белгән кеше инглиз телен, әле синең дә инглиз телене яңадан, яңа үрләргә, ярдәм итәр. Ялгышмасам, Габдулла Тукайның да шундый сүзләре бар. Белсин башта туган телеңне, татар телеңне, аннан соң бел инде урыс телен ансы да кирәкле тел. Шунысы башта без туган телебезне яхшы белик. Аннан соң гына чит телне өйрәнүгә күчик. Әйдәгез. Ни өчен без чит телләр өйрәнмибез? Менә күбебез шул татар, урыс теле белән шикләнеп яшибез бит инде гомер буе. Ни өчен соң кызыктырмый, ялкаумы без? Тагын нинди сәбәпләр бар? Ни өчен без чит телләр өйрәнмибез, Алина? Өйрәнмибез дип әйтә алмыйм инде, чөнки хәзерге вакытта, хәзерге дөньяда бик күп кеше чит телләрне өйрәнә, кызыксына. Белмим, алай димәс идем. Менә күпчелек кеше, әйдәгез, бу тәрҗемәчеләр дөньясыннан китик тә урамга чыгыйк әле. Гади заводта эшләүче кеше. Ул гомер буе шул татар телен белмәсә, урыс телен генә белә, бер генә тел белән гомер буе яшәп чыга бу илдә. Кызыксынып, ниндидер мисал өчен япон телен өйрәнмәй, Кытай телен өйрәнмәйме? Юк бит инде андай бер безнең культурада. Ни өчен өйрәнмибез? Бәлки ул аны кирәк дип санамый да. Ялкаулыкмы? Менә минем эшем бар дип мисал өчен. Мин туган телемдә сөйләшәм дип, бәлки аңа кирәкмидер. Шул сәбәпле. Кирәк түгел. Теләк юк. Теләк юк. Кызыксыну юктыр. Ничек кызыктырырга алайсың? Юкман дисулар башка килмиме? Сулар Кызыктырырга чынлап та индеме? Кызыктырырга мөмкиндер инде, менә Камилә. Синеңчә, ни өчен без чит телләр өйрәнмибез икән? Кызыктырып буламы гомумән кешене чит телләр өйрәнергә? Балачактан бирле миңа да бик кызык иде. Нишләп кешеләр өйрәнмим икән чит телне дип. Миңа һәр вакытта да кызык чит телләр. Һәм мин шул кадәрле кызык бит бу. Бүтән милләт кешесе белән сөйләшү, аралашу, яңа мәгълүмат үзең өчен алу дип. Менә сез ялкаулык дип әйтеп уздыгыз. Ялкаулык минемчә бу ялкаулык дигән әйбер юк. Ялкаулык кайчан барлыкка килә? Кеше файдасын, ниндидер эшнең файдасын аңлап тормаса, ул аны эшләргә теләми. Шуңа күрә баш миенә аңлатмады безнең файдасын шушы эшнең. Шуңа күрә эшләргә теләми дә.
дип уйлыйм. Бәлкем кешеләр күбрәк чит телләрнең чит теле өйрәнүнең файдасын белсәләр, сез әйтеп уздыгыз, нервная системага, нерв системасына ярдәм итә, хәтерен яхшырту өчен дә бик әйбәт сул бу, тынычландыра. Сәламәтлеккә файдалы бер сүз белән әйткәндә. Әлбәттә. Кайбер кешеләр әле куркалар үз туган телләрен онытырлар дип, үз мисалым белән әйтәм. Һәм инде курку хисе бар, мин бу эшне йөреп чыга алмасмын дип, булдырмасмын дип, авыр дип, шуңа күрә тотынмыйлар да. Аңлашылды. Рәхмәт, Камилә. Сәбәпләргә килгәндә. Бу сорауны да йөреп чыктык бугай. Җаваплар таптык кебек. Һәм инде безнең финал соравыбыз, фикерләшү өлешенең тел ул коралмы? Әлбәттә, тел корал, элек-электән корал булып килгән. Ничек файдаланып буланы дөрес якка? Әйтеп үткәнчә, элек-электән бит инде тел корал буларак файдаланылган, кулланылган дип әйтик. Башка кабиләләр белән аралашырга, башка кешеләр белән аралашырга дип әйтик. Элек-электән тәрҗемәчеләр булган. Һәм хәзерге вакытта да ушулай аралашу өчен. Рәхмәт, Алина, аңлашылды. Без инде тел ул коралмы дигән сорауны дини караштан да сорабыз әле. Тел ул коралмы, Камилә? Минем әнием һәр вакыт әйтәдер, тел белән кешене күңелсезләндереп тә була, ачуландырып та була, даваландырып та була, хәтта үтереп тә була. Тел минем өчен ул әлбәттә корал. Кеше белән әйтебезнең Алина элемтәгә керү, ниндер яңалык белү, һәм минем өчен беренче чиратта тел ул фикерләү коралы. Чөнки безнең иң беренче функциясы да хәтта телнең ул фикерләү өчен күбрәк безнең өчен уйланып табылган дип әйтим инде. Чөнки тел булмаса без фикерләй алмыйбыз бит. Дөрес әйтәмме? Бүгенге тапшыруда да бит, туган телебез булмаса, фикердәшләр булып утыра алмас идек. Яхшы мисал, менә ачык мисал. Чынлап та шулай, Камилә? Чынлап та ие. Килешәм. Рәхмәт. Фикерләшү коралы. Шундый фикер әйтте Камилә, дини карашыбыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Инде күпмедер дәрәҗәдә телләр темасы буенча ниндидер бер аңлаешлылык керде бугай. Тамашачылар да безнең белән килешәдер. Без инде фикерләшүнең шушы финал соравын тәмамлап, тапшыруыбызның ахыргы өлешенә, нәтиҗәгә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Әлеге өлештә без үзебезнең фикердәшләребездән, дөньяви һәм дини караштан фикерләшүбез нәтиҗәле булдымы дип сорыйбыз. Хөрмәтле дөньяви караш Рәхим ит, Алина. Фикерләшү синең өчен бүген нәтиҗәле булдымы? Нинди файда алдың үзеңә? Минем өчен әлеге фикерләшү бик нәтиҗәле булды. Мин гарәп теле һәм инглиз теле тәрҗемәчесе Камилә белән таныштым. Аның фикерләрен тыңлау, шулай аның киңәшләрен ишетү минем өчен дә үземә бер файда. Әле экраннардан тышта без Алла бирсә аралашырбыз дип уйлыйм. Аңа шулай ук сорауларым бар әле. Хәзер инде Үзем шәхси сорауларын тел буенча, инглиз буенча, шулай гарәп теле буенча бик кызыксындырды сорауларым. Минем өчен иң мөһим сорау, артык кулланылмаган инглиз телең бүгенге көннән соң кулланыла башлар. Шулай бит, Алина? Иншалла, шулай булсын, Алла бирсә. Киңәшләр алырсың тагын Камиләдән, ничек кулланып була. Камилә, син инде безнең дини карашыбыз идең. Сиңа дини караштан бүгенге фикерләшүбез нәтиҗәле тоелдымы? Әлбәттә, Ильяс, бик зур рәхмәт чакыру өчен. Һәм шулай ук бик туры китереп чакыргансың. Чөнки мин татар телен өйрәнәсем килә, Алина инде гарәп телен, инглиз телен өйрәнәсе килә. Элемтәдә булык дип калык. Аллаһка шөкер, барысы өчен дә зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, дини карашыбыз, дөньяви карашыбыз. Шушы ноктада әйдәгез уйныбызны акрын гына тәмамлыйк. Мин тамашачыларның исләренә төшереп узам. Бүгенге тапшыруда дини карашны тәкъдим итте безнең гарәп һәм инглиз телләре тәрҗемәчесе Камилә Зәйнуллина. Кабатта рәхмәт, Камилә, вакыт табып килгәнең өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дөньяви карашны тәкъдим итте татар рус телләре тәрҗемәчесе безнең якын дустыбыз Алина Хәсәнова. Рәхмәт, Алина, син дә вакыт табып шушы студиягә килгәнең өчен. Үзегезгә рәхмәт, Ильяс, шулай зурлап чакырганыгыз өчен. Инде барлык иҗади командабыздан тәрҗемәчеләребезгә теләкләр, телләрегез һәр вакыт байып торсын, хөрмәтле тәрҗемәчеләр.
шушы тәрҗемә эшендә иҗат чишмәгез бер үк сайга күрмәсен. Амин. Амин, Амин, шулай шулай булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, барлык күзәткән тамашачылар, без әлеге тапшыруда бүген үзебезгә күркәм фикердәшләр эзләдек һәм мин аларны бүген таптык дип саныйм. Ә инде күзәтүчеләр, сез идегез, хөрмәтле фикердәшләребез, әлеге студияга үз фикерләре белән килделәр, ә өйләренә нинди фикерләр белән кайтып киттеләр соң, монысыз инде хөрмәтле тамашачылар, барлык телевизор караучылар сез хәл итәсез. Ә без инде сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сау булыгыз.